MTV. Яшьлек тавышының шираттагы порциясы алдагы сәгатьтә Tat Muz TV каналында дуслар. Сезнең белән мин Гөлназ Асаева булырмын. Сез әзер булсагыз, без башлыйбыз. Бер генә кеше дә бу дөньяда идеаль булып бетә алмый. Күзгә карагач та хәтта үзебездә дә мең кимчелек табабыз. Күзгә күренә торган түгел, күңелдәгесе турында сөйләшербез бүген. Үземдә яратмаган бер сыйфат. Ах, кызы булачак бүген. Шулпан Ахмедвалиева бүген аутсайдерлар рәтендә. Ни кызганыч, без аның белән киләсе очрашуларга кадәр саубуллашабыз һәм аның клибын әлеге тапшыруда соңгы тапкыр карыйбыз. Җәйге болыннарда йөрдем, тирә-ягым тузганак, тузганакларына якын сагындырды туган як. Тузганак, тузганак, эй, тузганак, тузганак, бездә тузганаклар кебек сибелдек дөнья буйлап. Тузганак, тузганак, эй, тузганак, тузганак, бездә тузганаклар кебек сибелдек дөнья буйлап. Яшьлек тавышының әлеге чыгарылышының премьерасы белән танышыр вакытта килеп җитте. Хит парадның беренчеләр рәтендә претендент кем булыр? Бергәләп карыйк.
sözlü Alina Sayapova. Kichkinadan shunga indi men ham ni qizg'anish o'zim bilan bir ni ishlay olmayman. Ham turishimda dedi u. O'z so'zlari ko'p o'rinda mening zo'r minusim bo'lsa, onun zo'r plus bo'lgan yoqlari da ko'p deya olaman. Bugun Alina hit paradimizni ochib jibara. Ham 9-o'rinda o'rnashdi. Dinara Yusupova songa qalırga yarata ekan. Nişik kene tilesem de vaqtında kilo tarixi menim turida tugul deyil. Rusan ise yalqavlar etine tura ekan. İkisi de teskari sıfatlar deb etsem dürüst bular. Lekin siz bu minuslarni o'zingizning mo'ngli tavushingiz ham yaxshi klibigiz bilan qoplaysiz. Shunga ko'ra mo'ngaymagiz, akirisincha yilmayig'iz ham jirlagiz. Ko'ngilni topib qavishqansiz, ikki gezdesiz, nindi suykumli. Zarg'ib ketgan to'y kunigiz keldi. Bor dunyoni gulga, nurga ko'mdi.
Gülüm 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 deyip endişe ki yok kilinge. Canım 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 deyip endişe kilin kiyovga. Gülüm gülüm canım deyip yaşagız birge mengege. Bu jörü ben sizge duygan bulaka. Gülüm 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 deyip endişe ki yok kilinge. Canım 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 deyip endişe kilin kiyovga. Gülüm gülüm canım deyip yaşagız birge mengege. Bu jörü ben sizge duygan bulaka. Muhabbet utları yansın mengele. Berberegizge bulğuz direk. Kımırıtıp gidemem mizgel gerek. Kaderim bilip yaşarga kirek. Hey gülüm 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 deyip endişe ki yok kilinge. Canım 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 deyip endişe kilin kiyovga. Gülüm gülüm canım deyip yaşagız birge mengege. Bu jörü ben sizge duygan bulaka. Gülüm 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 deyip endişe ki yok kilinge. Canım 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 deyip endişe kilin kiyovga. Gülüm gülüm canım deyip yaşagız birge mengege. Bu jörü ben sizge duygan bulaka. Gülüm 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 deyip endişe ki yok kilinge. Canım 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 deyip endişe kilin kiyovga. Gülüm gülüm canım deyip yaşagız birge mengege. Bu jörü ben sizge duygan bulaka. Hey gülüm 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 deyip endişe ki yok kilinge. Canım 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 deyip endişe kilin kiyovga. Gülüm gülüm canım deyip yaşagız birge mengege. Bu jörü ben sizge duygan bulaka. Әминә Галимова бик каты тәнкыйтьче икән. Әле ярый башкаларны тәнкыйтьләсәм, мин бит үз тәнкыйтьчелек белән шөгыльләнәм ди ул. Һәр вакыт үземне яхшырак итәргә тырышам. Үз өстемдә эшлим. Көннән-көн зуррак үрләр яуларга тырышам. Тирә-юньне күрмим дип зарлана башлаган Әминәне туктатып, җырына күчәргә булдым. Әминә, син молодец. Баса күңелемне уйланам бәгъренә шуңа. Бәхетлеме мин бу тормышта, ниләр көтим язмышта. Син дип тибә гомерлеккә йөрәгем. Уйларымда гел син бәхетем, син минем бердән берем. Син дип тибә гомерлеккә йөрәгем. Уйларымда гел син бәхетем, син минем бердән берем.
сырдашы Сихрләді ғашық итте Күзләріңнің қарашы Син деп тибә Гөмірлікке йөрәгем Уйларымда гөр син бәхетім Син минем бердән берем Син деп тибә Гөмірлікке йөрәгем Уйларымда гөр син бәхетім Син минем бердән берем Ниләр күсәккә язмыштан Җиңел юл авырлыклар Син дип типкәч йөрәккәем Барсын да җиңеп чыгар Син дип тибә Гөмерлеккә йөрәгем Уйларымда гел син бәхетем Син минем бердән берем Син дә мине яратасың Сөйҗерем йөрәктә Гөмерлеккә синең белән Җаным булырбыз бергә Бер-беребезне хөрмәт итеп Саклап яшик бу җирдә Альбина Кармышева артык яхшы булуын яратмый икән. Ул сыйфат качак яңгышырга мәҗбүр итә Альбина. Мин үз чиратымда сиңа болай дим. Бартык яхшы булуның бер начар ягы да юк. Киресенчә, шундый кешеләр күбрәк булсын иде. Чираттагы позициядә Альбина Кармышева. Игътибар экраннарга. Мин әле дә бит сине яратам, тәүге күргәндәге шикелле. Җанда булган мондый мәхәббәтнең сүрелүе аның икеле. Мин әле дә бит сине яратам, тәүге күргәндәге шикелле. Җанда булган мондый мәхәббәтнең сүрелүе аның икеле. Синен белән бергә булыр өчен барлык сынауларга әзермен. Шушы якты мәхәббәтем өчен күпме кирәк сине көтәрмен. Мин әле дә бит сине яратам, тәүге күргәндәге шикелле. Җанда булган мондый мәхәббәтнең сүрелүе аның икеле. Мин әле дә бит сине яратам, тәүге күргәндәге шикелле. Җанда булган мондый мәхәббәтнең сүрелүе аның икеле. Барлык уйлар, барлык хыялларым алып бара синең яныңа. Бу дөньяда синсез яшәсәм мин тынгы таба алмам җаныма. Мин әле дә бит сине яратам, тәүге күргәндәге шикелле. Җанда булган мондый мәхәббәтнең сүрелүе аның икеле. Мин әле дә бит сине яратам, тәүге күргәндәге шикелле. Җанда булган мондый мәхәббәтнең сүрелүе аның икеле. Җанда булган мондый мәхәббәтнең сүрелүе аның икеле. Җанда булган мондый мәхәббәтнең сүрелүе аның икеле.
Көпләр соңга калырга яратканда, мин үземне кечкенәдән үк пунктуаль булырга өйрәттем. Ул пунктуальлек башкалар соңга калганда үзенең көчен югалта икән динаеп. Менә мәсәлән, мин очрашуга 15 минут алдан килеп утырам. Ә минем белән очрашырга тиешле кеше вакыты җитеп 15 минут үткәч кенә килә. Үткәрәм инде ярты сәгать вакытымны кеше көтеп дип көлә ул. Хит-парадтагы чыгарылышны да озак көткәнсездер, Наил. Әйдә инде җырла. Син янымда булмаган күнемдә бик яман су миңа ялгызым мәхәббәтем күкләрендә янган син бит минем якты йолдызым сине булмасаң kimni süyer idim Berden birim deyip üzülüp Sin bulğanğa Tırmış maturlığı Arta bara beruk sizelip Sin bulmasan kimni süyer idim Berden birim deyip üzülüp Sin bulğanğa Tırmış maturlığı Arta bara beruk sizelip Sin kıyaşım hem de tulgan ayım Sine bit miңa bik kirek Toyup şatlık mizgillerini güne Bir sulıştan tipsin var yürek Seni bulmasan kimni süyer idim Berden birim deyip üzülüp Sen bulğanğa Tırmış maturlığı Arta bara berük sizelip Seni bulmasan menge bilmez idim Bu dünyada mehabbetning barın Sen bit minim kötüp saylab algan Gömürlükке digen ting barım Seni bulmasan kimni süyer idim Berden birim deyip üzülüp Sen bulğanğa Tırmış maturlığı Arta bara beruk sizelip Seni bulmasan kimni süyer idim Berden birim deyip üzülüp Sen bulğanğa Tırmış maturlığı Arta bara berük sizelip Arta bara berük sizelip Arta bara berük
Alina һәм Дина Гарифуллиналар. Алина артык туры сүзле булуын өнәп бетерми. Кайчакта кирәген дә, кирәкмәгәнен дә әйтеп ташлый. Хатта кайберәүләрне үпкәләткәнем дә бар дип җавап бирдем. Дина артык чиста кеше икән. Бер тузан бөртеге генә булса да җинем кутыра ди ул. Менә шул сыйфатлардан арынырга иде диләр алар. Белдек инде менә хәзер кызлар сездән. Әйдәгез клибыгызны да карап үтик. Сайра җаным, Сөеклем, тизрәк кайтып җитсен, өйгә кайтуга шундый тәмле шәп сюрприз көтә. очып кайтам җаным, очып. Кабат-кабат гашык булам, сиңа гына кадерле. Җаның белән йөрәгеңне әллә мине дә калдырдың. Сөюемә шатланамын, мин бәхетле һаманда. Аяныш яннарында, мәшәкатьле заманында. Сөюемә шатланамын, мин бәхетле һаманда. Син таяныш яннарында, мәшәкатьле заманында. Эшлим, эшемә бөтен җаным тәнем белән кереп китә. Тирә-юньдәге якыннарым, гаиләм шуннан зыян күрә. Ярты вакытымны гаиләмә багышлап, яртысын гына эшкә бирә белмим. Бу минем иң тискәре сыйфатларымның берсе диелгән Юсупова. Ә калганнары сер булып калсын дип көлде чираттагы резидентimiz.
Ичебезне җилләр тарата, якты кояш безгә үз җылысын бирә, мәхәббәте безне яңарта. Һәрбер якты көнем, һәрбер айлы төнем, шатлык бирә син бит янымда. Өлешемә төшкән алтын көмешем син, гомерлеккә бул син янымда. Һәрбер якты көнем, һәрбер айлы төнем, шатлык бирә син бит янымда. Өлешемә төшкән алтын көмешем син, гомерлеккә бул син янымда. Мәңгелеккә бергә булыйк диеп, ямьле язлар килгәч табыштык. Карболдаклар бәхет сөю нуры, бергә булыйк без бит кабыштык. Һәрбер якты көнем, һәрбер айлы төнем, шатлык бирә син бит янымда. Өлешемә төшкән алтын көмешем син, гомерлеккә бул син янымда. Һәрбер якты көнем, һәрбер айлы төнем, шатлык бирә син бит янымда. Өлешемә төшкән алтын көмешем син, гомерлеккә бул син янымда. Бәхетлебез икәү синең белән, күңелләрдә сөю хисләре, сүрелмәсен мәңге янсын алар, кавыштырды язның кичләре. Һәрбер якты көнем, һәрбер айлы төнем, шатлык бирә син бит янымда. Өлешемә төшкән алтын көмешем син, гомерлеккә бул син янымда. Һәрбер якты көнем, һәрбер айлы төнем, шатлык бирә син бит янымда. Өлешемә төшкән алтын көмешем син, гомерлеккә бул син янымда. Өлешемә төшкән алтын көмешем син, гомерлеккә бул син янымда. Мин шопоголик. Кибетләргә кирип китсәм, мәңге чыкмыйм. Көне төне бөтен акчамны туздырып йөрергә әзер диде чираттагы позиция иясе. Кирәкме, барысын да алам. Акчам бетергәнче йөрим. Аннан гына тыныч күңел белән кайтып китәм. Шушы начар сыйфатларымны ни эшләтергә дә белгән юк дип шаяртты ул. Әйдәгез сезне үзенә бирик.
yetkar bular. Qo'li sing xatirimda yoqdi yetkar bular. Sog'inganda bir jiralarli yurek mingim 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 bular. Алдағы жыршыбыз артык тәвәккәл икән. Үләм ише эшлим дә ташлыйм кай вакыт дип. Аннары була инде эшләр дип башын кашып куйды. Шулай бер вакыт дустым белән сүз көрәштерергә булдым. Җәй уртасы киемнән фонтанга сикерә алмыйсың ди. Алам дидем дә сикердем. Яңа әле кичә генә алган телефонымны кесәдә икәнен онытканмын. Нишлисең инде артык тәвәккәл булгач? Мине күргәч елмаясың, үзең читкә качасың. Кайчан инде син гүзәлкәй, миңа серең ачасың, миңа серең ачасың. Ой, кайсәле, бигрәк серле, серледер кишләрендә, мин бит барысына әзер, тик син генә хуҗа хәзер, буйсынмас хисләремә. Ой, кайсәле, бигрәк серле, серледер кишләрендә, мин бит барысына әзер, тик син генә хуҗа хәзер, буйсынмас хисләремә. Көн саен күзеңә карап, күңел тәрәзәсен чиртәм. Кочагымда бер назласам, эреп бетәрсең микән, эреп бетәрсең микән. Ой, кайсәле, бигрәк серле, серледер кишләрендә, мин бит барысына әзер, тик син генә хуҗа хәзер, буйсынмас хисләремә. Ой, кайсәле, бигрәк серле, серледер кишләрендә, мин бит барысына әзер, тик син генә хуҗа хәзер, буйсынмас хисләремә. Бу кадәрле серле ярга тапылганым булмады. Бер тынгылык бирми хәзер, җанга сөю бураны, җанга сөю бураны. Ой, кайсәле, бигрәк серле, серледер кишләрендә, мин бит барысына әзер, тик син генә хуҗа хәзер, буйсынмас хисләремә. Ой, кайсәле, бигрәк серле, серледер кишләрендә, мин бит барысына әзер, тик син генә хуҗа хәзер, буйсынмас хисләремә. Зур адымнар белән елның иң шау-шулы вакыйгасы безгә адлый. Татар җыры 2018 фестивале бу елны да пирамида күңел ачу үзәгендә узачак. Яраткан җырчылар, яраткан җырлар, яраткан күптән таныш булган алып баручылар.
Бу кичәне без бергәләп үткәрергә тиеш. 22 декабрь пирамида.